Районның социаль-икътисади үсеш күрсәткечләре яхшыра. Бүген ачылган ике объект, барлык нурлатлыларның тырыш хезмәт нәтиҗәсе, дип белдерде очрашуда район һәм шәһәр башлыгы Равил Кузюров. Доходы консолидированного бюджета за первое полугодие текущего года составили 557,7 миллионов рублей, что на 12,5% выше уровня аналогичного периода прошлого года. Собственных доходов получено 226,5 миллионов рублей, и их доля в общем объеме консолидированного бюджета составила 46%. Денежные доходы на душу населения за первое полугодие текущего года составили 20 862 рубля, что также выше уровня прошлого года на 11%. Район бюджетында үз керемнәр өлеше арта. Нефтьчеләр производство программаларын уңышлы тормышка ашыралар. Урак азагына якынлашып килә. Игеннәрдән елына күрә ярыйсы уңыш җыела. Гаилә фермаларына саллы ярдәм күрсәтелә. Татарстан хөкүмәте булышлыгы белән 56 еллык шикәр заводында зур реконструкция башланды. Торак-коммуналь хуҗалыгы модернизацияләнә. Очень много сделано в этом году по плану дорожных работ на сумму 310,5 миллионов рублей, а также в том числе из муниципального дорожного фонда 22,4 миллиона. В исполнении руководства республики, Ильдар Шавкатович, лично вашего поручения, нами все работы выполнены до 1 сентября. Это устройство асфальтобетонного покрытия и ремонт дорог общей протяженности 17,3 километра. Также дополнительно за счет спонсорских средств выполнено устройство щебеночного покрытия уличной дорожной сети населенных пунктов на района на 1,6 километров. При поддержке президента и правительства Республики Татарстан приведены в нормативное состояние 52 придомовые территории. Особо хотим отметить здесь коллектив Алексеевскдорстрой за качественное своевременное выполнение работ. В разных микрорайонах города выполнены работы по устройству 8 детских площадок, выстроено 10 остановочных павильонов. Я еще раз благодарю весь актив района и руководителей предприятий за эффективную работу. Район алдында торган бурычлар тагы да зур, һәм аларны тормышка ашыру өчен һәр нурлатның актив булуы һәм туган төбәге хакына тырышып эшләве кирәк булачак. Очрашуда катнашкан Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Фатих Сибагатуллин әлеге фикерне дәвам итеп, районның потенциалы зур булуын билгеләде. Нурлат идет семимильными шагами вперед. Премьер-министр Илдар Халиков залга җыелучыларны республиканың социаль-икътисади үсеш күрсәткечләре белән таныштырып, нурлатлыларның республика уңышына керткән өлешен югары бәяләде. Вернуться на 10 лет назад в том же Нурлате, я не думаю, что кто-нибудь в фантастических каких-нибудь заметках мог предположить, что мы через 10 лет вот увидим такой город-дворец. Сегодня я в очередной раз приехав, искренне порадовался. Такое количество появилось новых объектов, и они строятся. Радуется сердце, потому что очень хороший, добрый дух, хороший настрой и у сельчан, и здесь в городе. Красивые дома, по-настоящему дома-дворцы, и пусть оно будет так. Бүген Татарстанда 30лап республика программасы эшли һәм Бердәм Россия партиясенең унлаган проекты гамәлдә. Соңгы вакытта гына да республикада 56 балалар бакчасы төзелде. Балалар өчен өстәмә 10 мең урын булдырылды. 95 мәдәният йорты салынды. 170кә якын мәктәп капиталь ремонтланды, фельдшер-акушерлык һәм ветеринар пунктлар ачыла. Әлеге программалар алга таба да дәвам итәчәк. Димәк, республика һәм шул исәптән Нурлат та динамикалы үсештә булачак. Сезнең күптәнге традицияне дәвам итеп, киләчәктә дә республикада беренче булуыгызга ышанам, дип тәмамлады очрашуны Илдар Халиков.